Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген февральнең 1нче җомгасында сезнең белән туры эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Иксез чиксез күк йөзендә йолдызлар бихисап. Аларны белеп бетерү мөмкин дә түгел. Ләкин алар арасында без яхшы белгәннәре, бер урында гына яктырып тора торганнар да бар. Барысы да безнең эстрадада кебек. Без исә бүген студияга башкалар белән бутап булмый торган ике талантыбызны бергә чакырдык. Ни өчен икәнлеген хәзер үзегез дә аңларсыз. Hayırlı irte Rizde Hanım, hayırlı irte Raul Efendi. Hayırlı irte. Татарстанның халық артисты Риза Шәрәфиеваны һәм Татарстанның ат казанган артисты Раул Галиевны шундук танып алган тамашачыларыбыз хәзер әйтеп куйдылар инде. Алар һаман бергә икән дип. Шуңа күрә аларны менә бу репликасын мин дә сезгә сорау итеп бирергә мәҗбүрмен. Сез һаман бергәмени? Бергә. Без һаман бергә. Бераз гына безнең тәнәфес булып алды. Менә шу сузыла төшкән тәнәфесиме? Әзрәк сузылыбрак китте, узаккаракта китеп бара язды ул. Ләкин без вакытында шәйләп алып, әле Ризидә менә яз көне шалтыратып, Раул әйдә эшләргә кирәк, булай булмый, вакытны бушка уздырмыйк дип, менә кабаттан яңа программа эшләп бергә сәхнәгә чыгарга исәпләдек. Бу сезнең элеккеге образыгызның дәвамы дип калу итәргә кирәк инде. Һәм кайчан икән дә әйтегез, укучылар хәзер тыңлаучылар калатларын торгызлар инде, кая була икән ди. Бу безнең инде 15-16 февральдә Чулпан мәдәни үзәгендә Казанда булачак. Бу безнең дәвамы дип әйтергә дә була инде. Бу дәвамы һәм киләчәккә ничектер инде яңа юнәлеш салу, киләчәккә яңарып бару дип әйтелме. Шундый программабыз матур гына. Сезнең бит эстрадага чыккан вакытыгызны хәтерлиләр бөтенесе дә, әйме? Алар онытырга өлгермәделәр әле менә әйткәнем өчен пауза гына булды, әйме? Танылу, бөтен җирдә танылар иде, әйме? Үзенчәлекле тавыш, үзенчәлекле дуэт. Һәм менә шуннан соң миндә дә бер тынлык урнашты, әйме? Сез Казанга китүегез инде ул, әйме? Раулның ничектер Чаллыда калып, Күләгәдә калуы иде ул Раул, ничек ул? Нәрсәдә хикмәт? Беренче елларны Резиданың Казанга күчеп китүе безгә беренче тәкъмаучы оламады. Ул безнең яшьлек белән, безнең эшләргә теләгебез көчле булу белән булгандыр инде. Безнең программалар ел сайын чыга торды. Ел сайын без тамашачыга Казанга киткән килештәле. Казанга киткән килештә. Без концертларыбызны куя тордык. Бу шактый еллар шулай дәвам итте бит инде. Шулай. Репетицияларга Резидә Чаллыга кайта, чөнки безнең бөтен иҗат төркеме без барыбыз да Чаллыда тупланган идек. Безнең Резидә гына китте бит Казанга. Без барыбыз да Чаллыда калдык. Ләкин шуннан соң еллар үтә торгач барыбер менә аның Казанда булу, минем Чаллыда калу, ул барыбер үз эшен ипләп кенә эшләде, чөнки Резидә инде тулаем кирип китте, шумды Казанга, Казанның Казанына шумды ул. Шунда кайный башлады. Шунда кайный башлады. Без әз генә читтәрәк булдык дигән сыман. Шулай итеп әкрен генә менә бу безнең иҗади берлек тән сүлпәнлек килеп чыкты, ниндидер. Алай булырга тиеш түгел. Сез аңладыгыз инде. Ярый, сан булса да ун булсын, әйме? Шуннан да тарихка әзгә күз салсак, әйме, сез бит Чаллыда Сердәш ансамблендә бергә җырладыгыз, әйме? Шуннан башланган хезмәттәшлек дип аңларга кирәк. Безнең иҗат юлы Сердәш ансамбленнән башланды. Сез алып килдегез Ризия ханымны, әйме? Юк, алып килдем дип Раул әле анда инде баштарак, алданрак килгән иде. Мин инде соңрак килеп кушылдым. Мин инде төрле конкурсларда, менә Сандугач конкурслары булданың, анда Чаллыда Ринат абый Гобайдуллин шуннан мине күреп алып, шул конкурслардан шушы әйдәле бездә җырлап, безгә киләле дип, шулай чакырып Сердәшкә мин шулай соңрак барып эләктем инде. Рауллар инде күптән җырлап йөриләр иде. Сезнең утаклыгыз шуннан да гаҗәп. Беренчедән, икегез дә җырлап тора торган авыл исемнәре сезнең икегезнең авылыгызда, әйме? Наратлы Кишү, Мизәле районындагы сезнең, әйме? Һәм сезнең Камышлы күл. Шуннан да җырдагыча. Монда авылларда туга җырламыйча да ярамый торгандыр, әйме? Булмый торганда. Шуннан соң җыр сәнгатенә килүегез дә икегезнең дә шыраклы дип әйтергә була, әйме? Берегез педагогик киллиятен, аннан соң һөнәр киллиятен тәмамлаганнан соң киләсез, әйме? Сез йөк ташышы булып, аптырап җиргәндә сезне күреп алалар, әйме? Сез теге максат куеп, менә мин җырчы булам дип хәзерге
шикелле теге ырда җырда бара торган кешеләр булмагансыз, диме? Менә бәлкем шуңа да бәлкем сезнең халык үз иткәндер. Ничек дип саныйсыз? Менә бу сезнең озак елларга сузылган танылуыгызны сирне әйтмәкче булам. Biz бит инде соң килеп кушылдык. Иртә яшьтә түгел дип әйтәсем килә. Өлгереп. Җырны аңлап, сәнгатьне аңлап бетереп, кайда нәрсә буласын белеп, менә шулай әкрен генә баскычлардан күтәрелеп, ул тегендә язылмаган булса булмас иде ул бәлки. Тегендә язылган булгандыр. Иң мөһиме аның бит җырчы булырга, җырсыз яшәп булмаганын аңлаганнан соң без эстрадага, татар җыр сәнгатенә килеп кергән кешеләр бит инде. Менә шундый паузадан соң, паузаның озакка сузылуы сезнең өчен бу әтиегез әйткән теге Илһам Шакировча җырлый алмасаң сәхнә менмә дигән сүз фикернең искә чыгуы булдым, әллә теге ничек дип әйтим, безнең татарлык инде миннән башка җырчылар күп, монда хәзер авыррак, теге хәзерге заманча бит продюсерлар бар, фәләннәр бар. Менә нәрсәсе белән сезнең югыйсә бит тавышыгыз, җырларыгыз, менә хәзер күтәреп карасаң, алар бүгендә үзенчәлекле һәм аларны кабатлаган кешеләр юк миңа калса ул җырларны. Бик ихтимал, минем әти бик таләпчән кеше инде, җырга карата бигрәк тә ул заманында җырчылар берничә генә булган вакытта да Илһам Шакировлар, ул алар арасыннан да берничәсен генә айыра иде. Менә булар яхшылар арасыннан яхшыларын гына. Шуңа күрә аның инде таләбе шундый иде, ул күрәсең миңа бик ышанып бетмәдем икән. Шулай дип әйтте. Кия үзебезнеке короче. Улым аны Илһам Шакиров кебек җырламасаң сәхнәгә чыгып торуның кирәге юк, мәгънәсе юк дип әйткән юк. Хәзер күрсәтәсе яңа. Нәрсә кемнәр җырлаган? Ул аны күрде. Алхамдулилла, ул аны күреп, ул инде миңа әйтте, улым, сине теге вакытта тыясы булмаган икән. Барыбер чагыштырганда күренә бит инде. Барыбер сәхнәгә чыктың, барыбер җырчы булдың. Менә әз генә үзе дә күңелендә аңлагандыр, сизгәндер инде менә. Вакытында бәяләргә булганлыгын. Тоткарлык ясаган. Резида ханым исә ул беркайчан да нигә күләгәдә калмады, үзенчәлекле тавышы, үзенчәлекле киемнәре, аның үзенең кабатланмасы урыны бар име. Ул шуңа күрә Раул белән аралар ерагайганнан соң да әле җегетләр белән хайранга дуэтлар, яшь җегетләр белән дуэтлар җырлады име. Ул үзенең амплуасында кала бирде. Менә шул хәзерге нигә образга кайту нәрсә, ул сынап караганнан соң чыннан да ул безнең дуэтыбыз әйбәт булган дигән фикергә килдегез. Менә ни өчен кайттыгыз бу образга дип әйтмәкче булам. Ул образдан мин бер кашан да чыкмадым дип әйтәсем килә. Чөнки бу бит әле Казан, без бит филармониядә эшлибез, безнең җырчыларыбыз бар. Шулар арасында менә төрле проект дип әйтим инде, урысча әйтмешли. Шундый проектлар эшләдек без. Менә шунда егетләр белән, башкалар белән гастрольләр булды, концертларыбыз булды. Раул белән безнең бер кашанда иҗат тукталмады, ул әкрен генә барды. Әле бит аның менә бу пандемия дигән хәлләргә бөтен кешегә дә пауза ясады. Шуңа күрә аның сәбәпләре бар инде, теге җыр ягыннан гына түгел, гомумән. Шуңа күрә без тукталмадык, безнең инде дуэтларыбыз да бар, яңа дуэтларыбыз да бар. Эш ул һәр вакыт дәвам итә. Күренми торган эше. Туктабык бетмәде. Шуңа инде без аны туктарлы Раул, әле безне онытып бетермәгәннәрдер, бергә йөргән вакытларны, бергә эшләгән җырларны, дуэтларны дип biz аны шулай барлап, аяк астына салып таптамыйгали, ничә ел бергә эшләгән хезмәтебез без аны яңадан туплап, яңа җырлар, яңа дуэтлар яздырып, менә яңа матур программа ясап, тамашачыга күрсәтәсе итәбез инде. Иншалла, көтә торганнарда мондый тамашада чөнки чыннан да сез бик сагындырып кына бирәсез. Кайбер кешеләр менә әйтә ничектер табак тутырып аш биргән шикелле, туйган шаршаталар, кешегә менә сезнең менә шундый сагындырып кына, көттереп кенә булган концертлар әлбәттә алар тамашачыны көтеп ала. Хәзер инде безнең тамашачыларның башта биргән сорауларына ачыклык кертик иде. Чөнки безнең тамашачы һәр вакытта ярата, ничек дип әйтим инде. Ул хәзер заманда әлбәттә теге җүләрдән сорамау үзе әйтерде, хәзер үзләре әйтеп торалар, кем белән җиргән, кемнең икенче хатыны белән кабышкан, кем фәлән. Хәзер андый проблема юк, тамашачы өчен, ләкин сезнең заманда дип әйтәбез, безнең заманда дип әйтәбез инде. Ул вакытта бик теге серлеген әйтеп, халык менә булар ир белән хатындыр әле, булар кабыштылар, булар хәзер аерылышканнар икән, булар хәзер яңадан кабышканнар икән дигән
деген хәбәрләрне безнең тамашачы бик ярата. Ярата. Шуңа күрә менә безнең үзегезнең гаиләләрегез турында да кыскача гына сөйләп, мен бу чакта гаилә турында түгел, балаларыгыз турында, балаларыгызга үзегезнең язмышыгызны теләрегезме? Җыр язмышы, гомумән сәнгатькә килүен теләрегезме? Сездән башлык. Мин мәсәлән теләсәм дә, теләмәсәм дә ул юк бит. Чөнки мин ни вакытта, кырсаклы вакытта дип әйтим дәйме, мин бит соңрак таптым. 40 яшь тулырга 3 көн кала таптым мин Зөләйханы. Шуңа күрә миңа гел менә хатын-кызлар тарафыннан кара әле дип менә миңа шулай нитә торганнар иде гел теге ниме миңа бәйләнә торганнар иде. Кызың гайри табигый хәл дибме? Әйе, инде балаң да җырчы була тора, юк булмый дип әйтә торган идем мин саклап. Юк ул. Алланың амин дигән вакытта тигән ахысын. Шуңа күрә бездә андый ни юк. Теге үзеңнең юлыңнан алып бара торган әйбер юк. Барам дип торган кеше юк инде. Юк, андый теләк юк беркемдә дә. Сездә ике баланың берсе булса да барыбер минем балалар алар сәнгатьне яратып, шунда кайнап үстеләр, дөресен генә әйткәндә. Минем улыбыз Сәйдәш, ул алар татарча бик яхшы, камил сөйләшәләр, икесе дә, Әминә дә, Сәйдәш дә. Шуңа күрә алар мәктәптә дә, Сәйдәш бигрәк тә менә төрле чаралар алып барырга, төрле конкурсларда аны алып баручы итеп куялар иде. Аны җырга да сәләте бар. Әминә минем кызыбыз инде ул биючи, ул бию мәктәбендә укый. Ләкин минем дә андый теләгем булмады. Менә минем балаларым да артист булсыннар иде, бер җырчы булсын иде, фәлән булсын иде. Миндә андый теләк юк. Иң беренчедән нәрсә өчен ул бер дә җиңел хезмәт түгел ул. Менә ул артист сәхнәдә генә күренә ул. Сәхнә ул хезмәт. Аңа бит бөтен җаныңны тәнеңне биреп эшләгәндә ул бизрә авыр хезмәт. Әмма дә ләкин шул издән китсәләр дә мин каршы килмәс идем. Каршы килмәс идем, китсәләр дә Резеда әйтмеши, китергә торган кеше юк әле. Улыбыз бүген аграр университетында, агрария университетында укый. Беренче курста ул икътисад юлын сайлады. Ул сайлаган инде үзенчә. Кызыбыз менә хореография мәктәбен бетерә, мәктәптә 8нче класста укый. Киләчәктә нәрсә эшләр әле бик билгеле түгел. Әле сүзне бүлеп тагын әйтәсем килә, менә минем үзем гаепле икәнен. Зөләйха кичерәк чагында бала чаганы бит инде артист кеше үзе белән йөртә һәр вакыт. Шунда гримерда сәхнәдә үсә. Бу туктале мин әйтәм, бу бала мин үземне карыйммы, мин Зөләйханы карыйммы дим, концертка чыгар алдыннан. Ул безне бик тик тормасы, бик шугые. Берәр җиргә кысылыр, төшеп китәр дип, югалыр дип борчыла торган идем. Менә мин аны күп йөртмәдем. Берничә тапкыр баргандыр. Хәзер чакырам. Тансык бала булган. Әйе, аннарсың. Хәзер чакырасы итәм концертларга, үземнең концертларга. Әни миңа анда кызык түгел ди. Менә кем? Сеңмәгәнеңме? Кем гаепле? Үзем гаепле. Берничә булмый. Ярар, исән сау булсыннар. Бөтен кешедә йолдыз булга дигән сүз түгел, бөтен кешедә артист булга дигән сүз түгел. Менә артист дигәннән, сез менә хәзерге үзегезнең балаларыгыз яшендәге артистларны ничек итеп карыйсыз? Менә чөнки бит алар күп, алар төрле. Аларның зәвыгы да төрле, без аларны сөйләшәбез инде, сәхнәдән дә сөйләшәбез, монда экраннан да сөйләшәбез. Менә сәбәтегез сезнең менә бүген алар белән бер Казанда кайнаган кеше булар, Резеда ханым. Менә мен әйтәсем килә, яшьләр арасында бик күп талантлы кешеләр бар менә. Яшьләр бик күп безнең талантлы. Төрле өлкәдә ул сөйлиме, ул җырлыймы, биеме, бик талантлы егетләр, кызлар бар. Ансы өчен бик шат. Инде менә бер караганда күбәйде дибез бит инде, артистлар күп. Аның бер теге плюсы бар. Алар бит татарча җырлый. Татар бит алар. Менә ул телебезне ул бит ничек тә югалтмау, ансы сөендерә. Инде теге зәвык дигәннән төрлесе бар инде арада. Шул татарлыгы белән, шул теге безнең яшьләребез алмашка килер матур теге талантлы яшьләребез булганга ансы сөендерә. Һәм санда кай вакытта сыйфатка әйләнергә мөмкин булмый санда. Әкрен. Раул, сезнең фикерегезне ишетәсез. Талантлы яшьләр, җырчылар, бигрәк тә инде җырчыларны күзәтәбез. Алар бар, Аллага шөкер дим миндә. Чөнки безнең татар җыр сәнгатен киләчәккә алып баручы шулар бит. Менә шул яшьләр, алар шулар арасында чыгачак бит инде, Илһам Шакировлар. Шулай. Шулар арасыннан каян чыксыналар. Менә ул татар җырын, татар халык җырын, татар җыр сәнгатен тирәнтен
Өйрәнеп, менә кайсы бер безнең яшь җырчыларыбыз шул җырларны алып барырга теләүчеләр бар арада. Менә шунысы шатландыра. Чөнки әлегедә татар җырының асылын бит алып барырга кирәк алга таба. Амин, шулай булсын, алга таба да шулай итеп, сездә алар белән бергә юл күрсәтеп, эшләргә насыйп булсын алга таба. Амин. Зауык заман белән бергә үзгәрә диләр, ләкин затлылык шул заман сынауларында уңышлы үтә. Бүгенге кунакларыбыз шуның бер мисалы. Затлылардан булырга тырышсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Тапшыруыбыз азагында менә шы матур дуэт башкаруында бер җыр тыңлап китик. Исәнлеккә күрешик. Yolunda